Һәр көн ишек алдында үлем, табутлар, карадан киенгән кешеләр, кайгы, күз яшьләре. Ну ярар. Сәлем, бүгінгі шығарылышта Мәскәү үзәгендә ярты миллионлык Татарстан гербы формасында клумба, Конгода алтын тауы һәм һәр көн ишек алдында үлем, табутлар, карадан киенгән кешеләр, кайгы, күз яшьләре. Хәзер тулырак. Татарстан Республикасы хакимияте Мәскәү үзәгендәге клумбага ярты миллион сум тотачак. Мәскәү үзәгендәге Татарстан Республикасы хакимияте бинасы каршындагы территория, ул территория 30 квадрат метр. Аны чәчәкләр белән бизәячәкләр һәм әлеге чәчәкләр белән бизәлгән клумба әлбәттә инде Татарстан гербы формасында булачак. Без инде ярты миллион кебек суммаларга артык искитми башлады инде, анда 3 миллионга тукталышлар төзәй торган вакытта. Әмма монда иң кызыгы, әлеге клумбада булачак гөлләр, үсемлекләр турындагы үзек. Анда язылган: клумбада исконно татарстанский растениялар булачак дип. Ну ярар, аның нинди исконно татарстанский гөлләрнең нинди икәнлеге турында без белмибез инде. Әле рәхмәт исконно татарский дип язмаганга. Кыскасы, әгәр җәй көннәрендә Мәскәүгә 2 көнгә килгәч, Татарстанны сагынуыгызга йөрәгегез чыдамый башласа, барыгыз менә шул Мәскәү үзәгендәге Татарстан гербы формасындагы ярты миллионлык клумба янына һәм исконный татарстанский гөлләргә карап, үзегезнең туган җирегез өчен горурлык хисләре кичерегез. Елчаллы бюджетыннан артып калган сумманы балаларга тотачаклар. Бер җөмләдә бюджет һәм артып калган сүзләрнең килүе шул кадәр сәер, колак ияләшмәгән, әмма бу хәл була икән, бәлки мин генә күргәнем юктыр, бәлки мин генә аңламыймдыр бу әйберне. Әмма 2020 елның Чаллыга бүленгән бюджетыннан 71 миллион сум артып калган һәм ул акчаны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов карары буенча балаларга тотачаклар. Ягъни ул берничә балалар бакчасына бүленеп биреләчәк, балаларның күңел ачу һәм ял итү чараларына, биналарына төзекләндерүгә тотылачак һәм күп балалы гаиләдәге балаларны ашатуга тотылачак. Амин, шулай булсын дип әйтәсе килә. Бу хәбәрдә дә акча темасыннан артык ярак китеп булмады. Конгода 90% өлеше алтыннан торган тау тапканнар. Һәм аңлашыла инде, илнең төрле почмакларыннан халык көрәкләр, чиләкләр тотып бу тауга җыела башлаган. Әмма Африка халкы өчен артык сөйнеп булмады инде, чөнки аны инде тиз генә сакчылар, махсус кешеләр белән биләп алганнар һәм алтын белән чыгучы кешеләрнең алтыннарын конфискацияләп баралар икән. Миңа бу хәбәрне укыганнан соң беләсезме нәрсә аптыратты? Әлеге халыкны менә сез видеода күрә аласыз, шулай тыныч кына, этешмичә, төртешмичә генә алтынны тутыруы. Һәм искә төшә, бездә дигәндә Россияның күз алдында тотам, яки башка илләрдә ниндидер зур ташламалар булганда кибетләрдә һәм Сабантуйда чәкчәк өләшкәндә этешә, төртешә, ниндидер беренче һәм соңгы тапкыр күргән шикелле нәрсәдер өчен сугышулары һәм шундый сөйнеп куям, Аллага шөкер, ул алтын тавын бездә тапмаганнар. Алдагы чыгарылышта тараканнар аркасында фатирларын калдырып китүчеләр турында сөйләгән идем. Карамаган булсагыз, карагыз. Һәм монда да шул ук тема, әмма бераз кызыклырак, белмим, үлем темасын ни кадәр кызыклы дип әйтеп буладыр инде. Кыскасы, Евпаториядагы күп фатирлы йорт ишек алдында храм төзегәннәр. Дөресрәге, ул храмны инде 2018 елдан бирле төзиләр. Әмма по классике жанры һаман төзеп бетерә алмыйлар. Ну, храмның нәрсәсе бар инде бер уйлап карасаң. Әмма әлеге храм янында көн сайын табутлар китерәләр, үлгән кешеләр, аларның туганнары елый, ул үлгән кешеләргә отпевание уздыралар һәм әлеге храм төзелеп бетмәгәнлектән бу йолаларның барысы да храм эчендә түгел, урам ягында, ягъни шул күп фатирлы йортның ишек алдында уздырыла һәм шунда яшәүче кешеләр көн саен моңа карап торырга мәҗбүр. Һәм күз алдыңа китер, син иртә белән уянасың, тәрәзә төбенә барасың, тәрәзәдән карыйсың, анда көн саен карадан киенгән кешеләр, табут, елыйлар, кайгы һәм бу инде ничә ел буе дәвам итә. Һәм ничектер менә шушында шашмыйча яшәргә кирәк. Сабырсызлык турында. Красноярск өлкәсендә бер апа МФЦда чиратта торганда чиратның артык озак баруына чыдый алмый башлый. Ну, кайчан сезнең МФЦда чиратның тиз үткәнен күргәнегез бар? Сез әкияткәләктем дип уйлыйсызмы үзегезне? Тик монда чират кирәгеннән артык озак бара ахрысы, чөнки бу апа чыдый алмагач полицияга шалтырата. Ну, менә нәрсә дип әйтә ала инде ул полиция хезмәткәрләренә шалтыраткач. Ул аларга әлеге бинада мина бар дип әйтә.
полиция хезмәткәрләре киләләр, бинаны тикшерәләр, анда бернинди мина юклыгы ачыклана, бу апаны үзләре алып китәләр һәм әлеге апага хәзер шулай ялган хәбәре өчен 200 мең сумнан алып 3 елга кадәр җәза булачак. Ну, апа, бәгърем, нәрсә турында уйладың син аларга шалтыраткан вакытта? Алар килерләр дә МФЦда эшләүчеләр тизрәк эшли башларлар, чират җәһәтрәк бар дип уйладыңмы? Һәм бу хәбәргә бәйле миннән сезгә бер киңәш. Сабыр булыгыз. Әлбәттә, 2021 елда яңа этика заманында сабыр төбе сары алтын дигән әйтем үзенең актуальлыгын бәлки әкренләп югалта барадыр инде. Әмма мин сезгә гади сабырлык түгел, сәламәт сабырлык телим. Шуның белән сезнең белән Гүзәл иде. Сау булыгыз.